башкирский театр, и татарский театр. Давние друзья, они живут в сотворчестве. Каждый приезд татарского театра – это всегда огромное праздничное событие. Ошо күндер безнең өчен һәр көн байрам кебек. Байрамга кебек без киләбез. Без үзебезнең коллегаларыбызны карайбыз. Уларның эшләренә куанабыз. Камал театрын Мәҗит Гафури исемендәге театры гел көтеп алабыз. Чөнки без күптән инде, менә мин 30 елга якын эшләйм театрда. Шу 30 ел эшләгән дәврдә без гел бер-беребез менән гастрольләр белән алмашып торабыз. Менә мондый катлаулы былгавыр елны Уфада гастрольләр эшләү бу чыннан да бик зур эш. Biz Камал театрын һагынып көтеп алдык, чөнки без уларны шул тиклем яратабыз. Һез килдегез һәм без шул тиклем шатбыз һезне күрергә. Күңелдәр тулыланып китте һәм шул тиклем Казан һагындырган икән. Ошо дуслык безнең инде мәңгелек булган инде һәм бер вакытта ла үлмәгән. Әлбәттә безнең монда бик зур каршылыклар. Шуңа күрә рәхмәт сүзеннән башка бүтән сүз дә юк бугай. Инде иң зур рәхмәт безгә әлбәттә инде менә сезгә. Без Уфаны яратабыз, без Башкортстанны яратабыз. Без дуслар. Шул дуслыгыбыз сүнмәсен иде. Дөньялар тыныч булсын иде. Сезгә исәнлек, иминлек, киләсе очрашуларга хәтле.